Узган гасырның танылган шагыйре Абдулла Алиш борынгы Болгардан 60 чакрымда урнашкан Күйек авылында 1908 елда дөньяга килә. Аның туган авылдагы музей хезмәткәре Нурия ханым белдергәнчә, авылда алар гаиләсе заманына күрә ярыйсы гына хәллеләрдән була. Күрәсең, инде иләре булган, монсында кунаклар, монсында үзләре торган, монсында эшләре әминә булса кылыдавые. Күйек авылның нәкъ уртасында берничә урам кисешкән җирдә Абдулла Алишларның йорты булган. Кызганычка каршы бүгенге көндә инде әлеге йорт сакланмаган, бар тик аларның менә шушы кирпичтән эшләнгән амбарлары гына сакланып калган. Архив документларына күз салсак, Күйек авылына 1615 елда нигез салына. Әмма моңа кадәр безнең эрнең 7-8 гасырларында Акта елгасы ярында бик күп күләмдә Имен Кискә һәм Бурашыр кабиләләре яшәгәннәр. Кайчандыр йөзләгән бала укыган Күйек мәктәбендә бүгенге балалар санын исәпләргә 2 кул бармагыда җитә. Рияз укый торган 8-нче сыйныфта бүген нибары 2 бала укый. Кыенлыгы бар инде, укытучы икебездән дә һаман сорап тора, һәр дәрес сайын. Мәктәпнең татар теле кабинетында авылдашларына багышлап күргәзмә экспонат ташлап куйганнар. 2 ел элек авыл клубы бакчасында Абдулла Алишның бюстын ачканнар. Бүгенге искә алу чаралары да әлеге скверда узды. Без аны җәлилче булак беләбез, зурлыйбыз, хөрмәт итәбез. Ләкин Абдулла Алиш ул әле татар әдәбиятында, татар балалар әдәбиятында беренче урынны алып тора торган Тукайдан соң. Тукай шигъриятта булса, Алиш прозада биек язучыбыз. Абдулла Алишның туганы, мәгариф ветераны Гөлшат апа Сүнкишева әнисе сөйләгән истәлекләр белән уртаклашты. Әнием Закирә Алишева сөйли торган иде. Ул Абдулла Жан дияләр иде. Абдулла Жан туганчы миңа хәтле дип, яни инде 4 кыз туып та торып китә алмаганнар. Шуннан соң яни торып калган. Янигә 6 яшь вакытта 1908 елда Алиш туган. Алиш тугачтан миңа кадер бетте. Әллә мин бар, әллә юк дия торган иде. Яни шул кадерле малай туган, малай. Нигез саклаучы. Нәселне дәвам итүче дип. Авыл мәдәният йортында узган әдәби музыкаль кичәдә район мәктәпләреннән килгән балалар шагыйрьнең шигырьләрен сөйләде, әкиятләрен сәхнәләштерде. Хуҗабыз әтенияте урманга утын кисәргә киткәннәр иде. Өебез ялгыз калды. Аны чакырып кайтарырга иптәшләрем мине сайладылар. Сине өйгә рахмысың? Теге сукмак безнең өйгә туп-тура алып бара. Шагыйрь истәлегенә багышланган чараның дәвамы борынгы Болгар музей тыелганда узды. Моннан берничә ел элек биредә Абдулла Алишның музее ачылган. Дөрес, әлеге йортның язучыга шәхси бәйләнеше юк, ләкин бу таш йортта әдип туган гасыр башында салынган. Мондагы экспонатларның байтагы шагыйрьнең шәхси әйберләре. Алишның туганы Гөлшат апа бүген дә буш кул белән килмәгән. Мин сезгә Алиш абыйларның истәлеге итеп иске лампочка дигән нәрсәне нидән бүләк итәм. Музей хезмәткәрләре Алишның туганнары белән дә элемтәдә яши. Аның Тимур белән хәзерге вакытта да шулай музей бинасы ачылган вакытта да ул безгә бик күп ярдәм итте, күп материал калдырды. Мәгълүм булганча, Казанда Абдулла Алиш исемен йөртүче татар гимназиясе дә бар. 2013 елда биредә әдипнең музее ачыла. Аның исемендәге премия булдырыла. 2021 елда безнең гимназия ишек алдында бу күптәнге хыялым иде. Зур авырлык белән булса да без аны тормышка ашырдык. Ул Абдулла Алишка бюст куелды. Татарстанның мәгариф һәм фән министрлыгы татар язучыларына багышлап ел сайын Россия күләмендә һәр төрле бәйгеләр һәм әдәби ярышлар уздыра. Бу чараларда Россия мәктәпләренең укучылары, укытучылары бик актив катнашалар. Аларның саны гына түгел, географиясе елдан-ел арта бара. Шунысы игътибарга лаек. Соңгы елларда төбәкләрдә үзләре дә укучылар, укытучылар бу чараларны бик матур итеп оештыралар. Бүген Алишка багышланган чираттагы бәйгедә җиңүчеләрне бүләкләделәр. Алар арасында Чувашстан һәм Ульяновск өлкәсе дә бар. Һәр елның изге Болгар җирендә үтә торган Абдулла Алишның конкурсларына, бәйгеләренә, чараларына катнашып киләбез. Узган елларда без беренче урынны яулаган идек, һәм бу елда без беренче урынны яуладык. Татарстан мәгариф министрлыгыннан нинди генә нигезләмә килсә дә без ах итеп бик теләп иҗатта катнашырга тырышабыз. Һәм укучыларыбыз ел сайын шушы конкурсларда катнашып, бәяле урыннар алалар. Киңәшмәдә киләсе елда әдипнең 115 еллыгын уздыру буенча оештыру комитеты төзелде һәм аның эш планында расланды. Татарстанның Спас районыннан Рамис Сафин, татарлар.